Бүгінгі күнде районымыздың өткерген шаралардан 75 еллыгы. Бүгін көрүбізше біздің Октаныш ауылында бик мәгънәле, хөрмәткә, игътибарга лайыклы шара үтә. Һәм менә шу шараны оештыручылар безнең менә каршыбызда басып торалар. Шушы Әфганстанда хәрби хәрәкәтләр вакытында һәм оннан тыныч тормышта вафат булган егетләребезне искә алу буенча бик истәлекле эш башкаручы егетләргә мин зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Бу инде ничә еллар буе безнең Татарстан Республикасында бара әлеге хәрәкәт. Һәм менә шушы изге гамәл безнең бүген монда мәктәп укучылары, техникум укучылары, яшь буыннар безнең киләчәгебез катнаша. Менә шушы яшь буынга тәрбия бирү максатында бик үтемле эш башкарасыз. Үзегезгә ныклы сәламәтлек һәм шушы кылган игелекләрегез үзегезгә дә зур хөрмәт булып киләчәктә кайтсын иде. Быел уже 4 авылга барып истәлек токталарын ачтык. Аларның тырышлыгы белән безнең менә шу Афган сугышында үлеп калган һәм аннан кайтып яраларыннан үлгән җегетләрнең истәлекләрен мәңгелеккә саклар өчен алар күп көч куялар. Үзләренә дә сәламәтлек телим һәм бәхеттә, шатлыкта үзләре яшәсеннәр. Эшләгән эшләре өчен, гамәлләре өчен үзләре дә яхшылык кына күреп торсыннар. Укучылар, сез менә беләсез бит инде. 41нче елдан 45нче елга хәтле бөек ватан сугышы булды. Соннан соң безнең илебез тынычлыкта яшәйбез. Но тынычлык ул относительно. Чөнки чит илләр безнең зур илебезнең бойлыкларына кызыгып безгә гел һөҗүм итәргә торалар. Шулар аркасында алар сугыш чыгармасын өчен безнең илебез тарафыннан җегетләребез, менә сезнең шикелле мәктәпне битергән 18 яшьлек, 20 яшьлек җегетләребез Афган илебез куйган задача белән Афганга керделәр. Афган территориясендә аларның тынычлыгын сакладылар. Һәм үзләренең ватырлыгын, көчлелеген күрсәттеләр. Бөтен техникада, автомат, танкларда, бөтенесендә алар үзләре атмыйлар, үзләре йөрмиләр. Алар шушы җегетләр тарафыннан үзләренең көчлелеген күрсәтәләр. Һәм безнең илнең хәрбинең көчен күрсәтеп, безнең илнең читтә сугышып булса да тынычлыгын тәэмин иттеләр. Хәзерге вакытта бара әзрәк боевые действия Сирийская республикада и анда да безнең хәрбинең көчләрен күрсәтәләр. Аннан кайткач вакыйлыкка күчкән ир-егетләребезнең өйләренә, торган өйләренә, туган өйләренә мемориал такталар ачалар. Менә шуларның бүген тагын дәвамы. Октаныш авылында матур иттереп шуңа җыйналдык. Бәйрәм белән котлау өчен һәм тәбрикләү өчен кадерле ветераннар Октаныш муниципаль районы башлыгының күргән авырлыклар Энгель апалы Атак исеменнән район советы депутатлар без инде бүген торабыз монда Атнагулов әлеге гаилә, әлеге Батырның дип әйтәбез инде яугырның гаиләсенә, туганнарына чын күңелдән сабырлык телим. Ныклык һәм инде мин информация белеп бетермим. Бүген инде сөйләгәч тавышып китербез. Ныклык чыгышларына дәвам итәбез. Дальше Афганец җегетләребез почти 10 ел Афган җирендә сугышып, үзләренең каннарын кыйып, безнең илнең тынычлыгына тәэмин иттеләр. Шуңа бик зур рәхмәт. Афганецларның төркеменә, укучылар, сез мәңгелек истә калсын, и менә шу такталар булып инде мәңгелеккә истә калдырып, безнең тарихка язып, куеп бу мероприятияне истәлектә сакларбыз дип ышандырасы килә. Алар тарафынаклар хәзер мархумнарны искә алып, аларның әтиәннәренә, үзләренә дуа кылыр өчен сүзне Турсан кадәр. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ولا الضالين صدق الله العظيم. السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Rabbim Allah o'zining rahmatlaringni ummat etib Qur'on oyatlari o'qidik. O'qilgan oyat karimalarni va bosh alamlarga rahmat bo'larak jibarilgan suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning aning oilasining, aning sahabiy kiramlarning ruxsatlarini eshittirib, shular hosil bo'lgan ajr savooblarini ya Rabbim Allah shu negizdan davom etib o'tshi ya Rabbim Allah. Amin. Marsullarning ruh shariflarini ishtiroklarni shod qil. Aning vafot bo'lgan ati anisining tug'anlarining ya Rabbim Allah barliq marhumlarining ya Rabbim Allah shulayoq ya Rabbim Allah Afgan yerlarida harbiy xizmatlar boshqarib ya Rabbim Allah anda vafot bo'lgan ya Rabbim Allah shulayoq tug'an yoqlarına qaytib ya Rabbim Allah vafot bo'lgan barliq musulmon qardoshlarimizni, yoqdoshlarimizning ya Rabbim Allah ruh shariflarini erishtirib, Allohning ruhlarini shod qilsang edi. Ya Rabbim Allohning isan bo'lgan yaqinlarına, tug'anlarına xayrli umrlar nasib ila, bolalarına ya Rabbim Allah yaqinlarına xayrli umrlar nasib ila. Shunda qullaring ko'tarib o'tirishi barliq musulmon qardoshlarimizni de barchasına oila bahatlar nasib ila, bolalarning, onoqlarning shodlik sevinchlarini ko'rib yasharga nasib ila. Ya Rabbim Allah o'quvchi yigitlarimizga, qizlarimizga da ya Rabbim Allah til ochqishlari berib, xayrli foydali ilmlar olib, algan bilimlari bilan amal ibodat qilib, dinimizga, jirligimizga, jam'iyatimizga xizmat etish xayrli foydali bandalardan bo'lgan nasib ila ya Rabb. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين تقبل الله. Rahmat Ruslan Hazret. Dualarımız şartta bakımlarını ruhlarına var bilirsin deyimiz. Kadirli bağlar, шығышларына devam etip biz Afgançılar, hürmetli munda katnaşkan okuşular. Bizim elinde bu yıl 15 fevral günü Afgan soğuşu tamamlanığa 31 yıl tola. Şunu oңайдайында biz ölgen yigitlerimizin isteklerini yaڭartıp, onlarның tüp yapılarına şunday isimlerin мәңгілештіру оңайынан истелік тоқталары қойып береміз. Біз 18 жылда бірінші истелік тоқтасын Сәфер ауылында есімін аттым. Мирза Шариф ойдарға қойдық. Оның стужағы Мүслим районы Афганцылар председателі Даниил Дамирович қойды бірінші тапқаны. Шундан соң енді біз мына изге ғамалларымызды быйылда дәвам етіп 5 февральда Мыңнар жерлегінде, Ақкүзде, Кировта, Бойша жерлегінде егетімізге жаңғысы бүш егетімізге истәлік тоқтасы қойдық. Соғыш біткенге 31 ел, еллар өткен сайын бар, Афған білән бәйлі Biz Afgandan qaytqanбыз, biz әлеге көңілге белән барыбыз да Афган жерін урап чыгабыз. Афган жерләрендә жүргән жерләрне искә төшерәбез. Шуңа күрә инде безнең бергә служиткән егетләребез, анда калган, кайтып үлгән егетләребез безнең исебездән чыкмый, шул уңайдан без бу гамәлне эшлибез. Бу bir яктан истәлек тоқтасын мәңгеләштерү булса, үлгән егетләрнең икенче яктан менә мәктәп укучылары монда басып тора, аларга тәрбияви, патриотик чарада булып тора. Чөнки бу сугышны безнең җирлегебездә, районыбызда онтырга тиештеге, шунда җаннарын биргән егетләребезне хөрмәт итеп, аларны искә алып торырга тиеш. Бу истәлек такталары шул уңайдан башкарыла. Туганнарына, якыннарына сабырлык теләп, аның урыны жұмақта булсын, тыныч йокласын. Без инде менә Афганчылар үзебез исән чакта, аяк кулларыбыз йөреп торган чакта бу гамәлләребезне ташламабыз, үлгән егетләребезне искә алып торабыз һәр чак. Һәм менә мин инде чакырыйм безнең Акташ районында бүгенге көндә 66 кеше Афганчы. Менә шу чараларга активрак булып, күбрәк җыелып,
qatnaşırqa şakyrar edim. Полиция, Allah özdaşınatda davamlı bular. Sizge bunun için biz ultra rahmet ederiz hem başlayabız. Ketmiş arasında tırıpılar. Ketmiş arasında tırıpılar. Onda turma yok. Uşmağından kıstırsanız. Qatanı düşürme. Yıllar unutuyor düzelse de ister on yolları Afganistan sinde balı dostlar Mengülükte sağlık başların Olarasın girek gidilmeni 18'de kabir taşları 18'de kabir taşları İsketir şemina essi hava Kul aşkısız kanlı buranı Tezilişip gitken zor kalına Hem Afgan'ın kavuramı Afganistan sinde kaldı dostlar Mengülükte sağlık başları 18'de kabir taşları 18'de kabir taşları İsketir tuğban yaktan girgen Erkeğimnin жылы katları Ul katlarını birge okudılar Benim bilen Afgan tağları Afganistan sinde
direp idemeli 18'de 18'de kadir taşları 18'de kadir taşları 18'de 18'de kadir taşları